Берләшкән Милләтләр Оешмасы карары буенча 21 февраль Халыкара туган тел көне буларак билгеләп үтелә. Күргәнебезчә, дөньяда бик күп телләргә бетү куркынычы яный. Тел юкка чыктымы, шул телдә сөйләшкән халык та юкка чыга дигән сүз. Чөнки ул инде башка телдә сөйләшә башлый. Шул телдәге мәгълүматны үзләштерә. Аның үз бабаларының йөзләрчә ел үсеп формалашып килгән мәдәнияте тел белән бергә юкка чыга. Шул тарафтан Самар шәһәрендә иҗади татар яшьләре дуслар клуб оешмасы Халыкара туган тел көненә багышлап викторина уздырды. Викторинада 17 кеше катнашты. Башта алып баручылар Гүзәл Салахова һәм Эльвира Насырова аларны бәйрәмнең эчтәлеге белән таныштырдылар. Татар теленең үзенчәлеге турында да сөйләп киттеләр. Аннары катнашучылар ике командага бүленде. Беренчесенә Кояш исеме бирелде, икенчесенә Алга исеме. Ике командада иң оста татар телен белүчеләр исеменә лаек булуына бик тырыштылар. Төрле кыен шишелешле сынаулар үтәп чыктылар. Алар арасында рус теленнән татар теленә тәрҗемә итү, тавышмаклар шишу, җөмләләр төзү, татар мәкаләләренең мәгънәләрен табу һәм башкалар. Нәтиҗәләр буенча Кояш командасы иң алдангысы дип игълан ителде. Бар катнашучыларга бүләкләр бирелде. Русча татарча сүзлекләр һәм Халик Садринның Безнең таң хикәяләр җыентыгы. Бу чараларны без татар телен саклап килү юлында бер адым гына дип уйлыйбыз һәм алар татар яшьләре арасында татар теле белән кызыксынуларын арта баруына бер юнәлеш булсын иде. Ә без үзебезнең чиратта бу чараларны мавыктыргыч һәм танып белү рәвешендә үткәрергә тырышырбыз. Чөнки мондый чаралар аша татар яшьләренә үз теленне белүнең кирәклеген күрсәтергә кирәк һәм татар теленең үзенчә матурлыгын һәм бөеклеген аңлатырга кирәк. Шулай итеп, катнашучылар арасында татар телен өйрәнергә теләүчеләр дә күбәйде. Алар яктылык мәктәбендә якшәмбе татар теле дәресләренә язылдылар. Димәк, безнең викторина файдасыз узмаган.